Хөрмәтле тыңлаучыларым, мин дә җиләк җыярга бардым. Бу юлы Биектау районының Бәксәр авылы болыннарында йөрим. Җиләк быел уңган. Менә күрәсезме, нинди эре җиләкләр җыйдым. Җәйгәчер башланды. Болын тутырып, хатын-кызлар җиләк җыялар. Быел җиләк бармы? Бар, бик күп җыйган кешегә. Көн сайын апкайтабыз берәр җиләк. Аллага шөкер. Бу җиләкләрне нишәтәсез соң? Үзегезгәме сатаргамы? Үзебезгә кышка морозилка атып куябыз, итеп белән тугылап. Былтыр бик аз дип әйткәннәр ди. Бик күп булды былтыр, бик күп. Былтыргы җиләк дөньяда да юк иде, былтыргы җиләк. Әз булмады былтырда. Матур хатыннарны Казаннан җыеп кайттылар. Ак башлы эшләпә кигән хатыннарны алып кайт Казаннан. Тегендә бер җегет җыри, шуңа пешерегез. Бер яшьлек бабай бар анда. Әйе, ул интервью бирергә дә оста. Аллага шөкер, авылда бик әйбәт яшибез. Хайван асрыйбыз, ит ашыйбыз, чеби үстерәбез, үрдәк үстерәбез. Яшелчә утыртабыз, җиләк җыябыз, свежий себерке җыябыз. Аллаһы Тәгалә бик рәхмәтле, сугышлар гына булмасын, балалар бер шулары бирмәсен. Бик бәхетлебез. Кунаклар кайтамы? Кайта, Аллага шөкер. Кайтсыннар, аларга да урын иркен, ашау күп. Алар да кайта булышып китәләр, кайткач эшлиләр. Сез уйлыйсыз инде, шәһәрдә яшәгәнче авылда яшәү рәхәтрәк, шулай бүгенге секендә. Эшләсәң кая да әйбәт. Эшләргә кирәк. Җиләк күп, менә җиләк күп, әле җыя гына башлады. Менә бу җиләкләрне җыярга, менә безнең Татарстан илебезнең җирләре нинди бай, нинди генә чәчәк юк, нинди генә юк. Бу рәхәтлекне чит илгә барып эзләсе юк, безнең үзебездә. Безнең үзебездәге шушы байлык, үзе дава, үзе безгә шифа, һавасы нитра. Хәзер шуны дөресен генә әйтәсем килә. Элек җиләкне яшьләр җыялар иде, кызлар, җегетләр, 10 яшьлекләр, 15 яшьлекләр. Хәзер 80 яшьлек әбиләр җиләк җыя. Шуны Аллаһтан хозуры белән куанабыз. Аллаһ Тәгалә бөтен нигъмәтләренә куанабыз. Менә бу җиләкнең җафрагы да дава бит, дава. Чит илдә дава эзләп җырлар. Чит илләрдәге юк бит бу дава. Бу Аллаһ Тәгаләнең бүләге, Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте, Аллаһ Тәгаләнең ризыгы, Аллаһ Тәгаләнең шифасы, сихәте. Моны адәмнәр белеп аңлатмый. Хәзер яшьләр компьютер алдында сәламәтлекләрен бетереп, шушы табигатьтән файдалана алмыйча, бу энергия бирә, бу көч бирә, бу табигать безгә. Бу безгә сәламәтлек бирә. Без нәрсәгә шушы 80-гә яшәгән бездер, шушы табигать белән үстек. Җиләк җыйдык, тамак туйдырдык, туганга бирдек, кайнатып бирдек, күчтәнәш итеп бирдек. Килеп ашаганнарына сөендек. Хәзер яшьләр компьютер нәрсә, телевизор артында утырып, бикерләрен чыгарып, аппак булып утырганчы, шушы территорияларга килмәй икән, әниләренә ияреп, әбиләренә ияреп. Менә сәламәт булырлар иде. Табигать үзе шифа бирә. Табигать үзе сәламәтлек бирә. Җир анабыз энергия бирә. Һаваларыбыз чиста. Әлхәмдүлиллаһ шөкер. Шушы байлык, Аллаһтан байлыгы бу. Аллаһ Тәгаләнең җиләге бу. Монда мин шул хәтле куанам. Нинди генә чәчәк юк. Бөтенесе лишекне чәчәкләр бит. Таблетка эзләп йөриләр. Менә таблетка монда. Бесплатный ашагыз. Җафрагы тагы файда. Тамыры тагы да файда. Җиләкләре тагы да файда. Әлбез килдек кенә минем җиләкнең төбендә генә, чөнки 80дә икәнемне белгертә. Татарстан авылын ин ары Ислитар авылында урманнан без җиләкләп кайын җиләк җыядырык, ашарга ипи булмасы я. Ул җиләкне без кайын җафрагына төреп ашарык. Сәрдә үләннәренә төреп ашарык. Ипи юк. Бу җиләк тамакны туклыгы түгел, татлы ризык. Тамак туклыгы ипи. Нәрсәгә җиләкләп җыйдык, саталмыйдыр. Кайнатырга песок булмыйдыр. Менә шуны без инде туганнарыбызга, дусларыбызга
yaşta neşeleştik. Yaş vaxtda ayak cılan, canına cırıp tıra, ayakta ayak giyimi yok. Calan ayak. Allah Teala şu tabiat özü bizni sakladı. Şuna 80'ge yaşayızdır biz değil mi? Rəhmət sizə. Jivan Siz bunlar- jiləkləriniz faydağa ketsin. Öyle yazmay kalma. Yaşlılar, yaş balalar, 10 yaşlıklar, 10 yaşındakiler, 18 yaşındakiler bizge alıp şu tabiatın havası bilen selametlik citaları ye. Hayırlı kalırlar.